Балташ районының Иске Солауыш ауылында туып үскән Айгөл Шакиржанова Ирландия бийләре буенча Ачык Россия чемпионатында 7 алтын һәм 1 көмеш медаль яулап кайтты. Мәскәү хөкемдарларын шаккатырган татар кызы бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Айгөл. Сәмсез хәерле көн. Иң беренче чиратта сезне менә шундый зур җиңү белән котларга кирәк. Бөтен тамашачылар өченнән котлыйбыз ихластан. Әлбәттә, җырлый белү, бию белү безнең татар хатын-кызларның иң күркәм сыйфатларына санала. Ләкин Ирланд бию дигән бию белән танылу име? Ул инде бик сирәк күренеш, гайри табигый күренеш. Менә кайдан башланды бу? Рәхмәт сезнең котлыгыгыз өчен беренче чиратта бию белән шөгыльләнү минем инде кичкенәдән башланды. Мәктәп елларыннан именно менә Ирланд биюенә минем кирип китүем, ул мин үзем инде кичкенәдән шул видеолардан карап үзем өйрәнәем. Менә уже ныклап торып ярышларда катнашыр өчен мин бу елның январь аеннан гына шөгыльләнә башладым. Һәм уже шушы ел дәвамында шөгыльләнеп, шундый зур уңышларга ирешү минем өчен тоже көтелмәгәнрәк булды. Шундый тиз не булды. 1994 елгы бер зур концерттан соң гына дөньяда куелган шоудан соң таныла башлаган Ирланд биюе. Ул әлбәттә әле теге чагыштырмача яшь дип әйтергә була, үзе дә, әйме? Тарихтан килсә дә, бик күп кысылыкларга бит заманында дучар булган, тыйганнар аларны, әйме? Менә шундый, ләкин ул бүген дөнья масштабына чыкты һәм аның белән шөгыльләнү өчен мин белүемчә сертификат алган, документы булган кешеләр генә шөгыльләнә ала икән алар белән. Тренер була ала икән. Дөресме шул? Синең тренерың кем булды, ничек үзлегеннән әлбәттә теге Солауыш сәхнәсендә бию бер нәрсә, әйме? Ләкин Мәскәүгә барып чемпион исемен алып кайту ул инде икенче нәрсә. Дөрес әйтәсез. Мин әле башлап кына киләм. Анда ярышларда берничә уровень үтәргә кирәк, чтобы менә үзеңнең квалификацияңны яулар өчен. Компьютердагы уен шикелле индеме? Беренче биеклек, икенче биеклек име? Беренче уровеньне үтәсең икән, икенчесенә узасың. Икенчесенә үтәсең, өченчесенә узасың. Шундан берничә 4 уровеньне үткәннән соң инде син квалифицированный специалист буласың һәм үзең уже өйрәтә аласың. Үзең өйрәтә аласың һәм шул син үзең өйрәткәннән соң шуны специалист астында эшләгән өйрәнә торган укучылар гына ярышларда катнаша ала. Теге любой үзе өйрәнә торган кеше барып анда ярышларда катнаша алмый дип әйтәсез. Теләсә кем үзенчән барып катнаша алмый. Юк, комиссиядә булып, шулай үзенең дәрәҗәсе булган укытучы астында эшләгән укучылар гына бара. Димәк, синең анда укытучың булды дигән сүз инде. Димәк, шундый ниләр алып кайткансың икән. Бар, минем укытучымның исеме Анастасия Долесова. Ул тоже 4-нче дәрәҗәне япкан укытучым минем. Минем белән беренче тапкыр ярышка баргач, ул да минем белән барды. Минем янымда зур поддержка булып торды инде. Хәзер Мәскәүдәге ярышларга киләбез, әйме? Шуннан да ачык чемпионатта үзегез әйттегез, инде кемнәр катнашканны, кайсы төбәкләрдән һәм күпме катнашучылар булды? Катнашучылар арасында Мәскәү шәһәреннән Санкт-Петербург, Владимир, Мурманск, Севастополь. Россия буенча, әмма ләкин бер шәһәр бар иде, Белоруссиядан Гомель, ялгыш әйтмәсәм. Вот шундый шәһәрләр бер Мәскәүдә җыелып уже ярыштылар. Ярыштыгыз, әйме? Менә шундый уңышларга ирешү өчен нәрсә бер кешегә бит бу. 7 алтын һәм 1 көмеш медаль алыр өчен нишләргә кирәк булды? Ничек биергә кирәк булды? Ничек сәхнәдә үзеңне хис иттең? Дөресен генә әйткәндә, мин бу ярышка барганда авыртып бардым. Бер кешегә әйтмичә инде. Мин температура белән идем. Миңа тренер поездда әйтте, әйдә төшәбез, бармыйбыз диде. Мин әйтәм, юк, утырганбыз икән, барабыз икән, катнашабыз. Кирәк дигән сүз беренче ятта, әйме? Катнашабыз. Мин әйтәм, мин булай гына теге билет алып, булай гына барырга риза түгел. Мин әйтәм, барабыз, катнашабыз. Бик каты борчылды инде минем өчен, әмма ләкин мин бернинди борчылу юк иде. Әмма ләкин мин бүтән менә авыл сәхнәсендә катнашканда бик нык борчылайым. Юбилейларда, туйларда катнашканда бик нык борчылайым. Әммә беренче тапкыр ярышка килдем. Миндә бернинди волнение юк, бернинди борчылу юк. Мин үземә аптырадым. Менә музыка куялар. Мин үземнең башта текстны искә төшерәм. Минем шира җитә, биим. Все отлично. Онытыла икенчесе шуя бер артлы 8 биюне бигәннән соң
бик әйбәт итә. Мәскәүдә менә шундый зур трофейлар белән кайтканнан соң тормышыгыз үзгәрер дип уйламыйсызмы? Чөнки мин белүемчә, син сәнгать өлкәсендә укымагансың һәм анда эшләмисең дә бүген. Үз эшчән дип әйтергә була бу өлкәдә. Нәкътә шулай. Сизә башладым инде әзрәк менә үзебезнең башта авылда башлана бит инде. Тарала. Дип әйтик, авылда, нара районга китте, нара икенче көнне менә уже Казанга тарала башлады. Миңа да әни әйтте инде, все, син авылда гына, Балташта гына түгел, син уже Казанга киттең, все, тараласың. Офыклар киңәйде дибейме? Канатлар җәеп уша аласың дигәндә шулай дип әйтеп куйды инде. Белмим, күз күрер. Тормыш үзе күрсәтер име? Амин шулай булсын, бу җиңүләрең алга таба да беренчесе генә булмасын, алга таба да шундый җиңүләрең булсын, һәм без сине сәхнәдә карап сокланырлык булсын һәр вакытта да. Менә безнең Айгөл бию, безнең Айгөлнең биюләре дип. Амин. Уңышлар булыш булсын. Рәхмәт.